Кыргызстанга Шанхай хезмәттәшлек оешмасына кергән илләрнең җитәкчеләре җыела. Иран президенты Хасан Рухани шушы очрашуда күзәтүче буларак катнаша. Бишкәккә икенче бер күзәтүче ил Әфганстан җитәкчесе Хамид Карзай да килде. Шанхай хезмәттәшлек оешмасына Кытай, Русия, Казакстан, Таҗикстан, Үзбәкстан һәм Кыргызстан керә. Казанда Мәскәү тарафлы урыс милләтчеләре Төркиянең баш консуллыгы каршында Сүрияне яклап пикет уздырды. Төркия Кушма Шатлар белән бергә Сүрияне химик кораллар кулланган өчен җавапка тартырга чакыра. Узган ай Димешк янында кулланылган агулы газ өчен Сүрия хөкүмәте һәм исламчылар бер-берсен гаепли. Киевта спидтан дәваланучы авырулар башка вакытлы бер хастаханәгә күчерелүгә каршылык белдереп, үзләрен ятакка богаулап куйды. Алар хәзер яткан бинаны Украинаның православ ширкәвенә бирмәкчеләр, яңа хастахана әле төзелмәгән. Это невозможно сделать с юридической точки зрения. Петербургда йөзләрчә православ Александр Невскийне искә алып, шәһәрнең төп урамы Невский проспекты буйлап тәре йөреше үткәрде. 13-нче гасырда Тевтон һәм швед гаскәрләрен җиңгән Невский рус дәүләте патриотлары өчен агымы символы булып тора. Тантананы урыс патриархы Кирилл җитәкләде. Кабулда Көньяк Азияның футбол федерациясе беренчелегендә финтларны 2-0 исәбе белән җиңгән Афган футбол такымын каршы алдылар. Башкала һава аланында аларны Әфганстан президенты Хамид Карзай үзе сәламләде. Казакстанда Күкбүре дип аталган традицион спорт ярышларында тәүге Азия беренчелеге бара. Кыргыз, үзбәкләр улак тартыш дип тә атаган шушы ярыш Көнбатыштагы полоны хәтерләтә. Әмма анда туп урынына башсыз кәҗә түше кулланыла. Астанада узган шушы ярышларда Үзәк Азиядәге 9 ил вәкилләре катнаша. Уеннар 5 көн дәвам итәчәк.